Bismillah, alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah. Ahiret dərslərin davam etəbiz. Həm biz sizin bilən qiyamət günün dəlilləuga toxtaldıq, həm aytdıq. Qızğançqa qarşı hatta Allah Tağalaga aның barlığına şanuşlar arasında da qiyamət günündən şiklənüşlər, haqlığına şiklənüşlər, yoki bütünlüy işanmauşlar бар, һәм алар күп, хәтта безнең халыкта да Аллаһ Тәгаләгә шанып та, ләкин қиямәткә килгәндә кем аны барып күргәнсең әле, кем аннан кайткансың әле дигән күфрәни сораулар, кызганыч, бу күфрәни сораулар, күфрлек сораулары булар. Андый сорауларны бирүчеләр бар. Әле кемдер бирә, аңа рәхмәт. Биргән өчен, күпләр әле безнең халык әдәп саклап, аны инде үз ичендә калдыра. Шуңа күрә кыямәт мәсьәләсен күтәрү, кыямәт мәсьәләсен кешеләргә сөйләү ул кирәк. Ул кирәк, чөнки ул иманның бер баганасы булып тора. Аллаһка шанып та, әгәр дә кеше кыямәтне инкар итә икән, ул Аллаһ Тәгаләгә күфрлек кылган була. Һәм без сезнең белән дәлилләргә тукталдык, һәм иң зур дәлил әлбәттә ул мөселман кешесенә шунсы җитә, калганына ул мохтаҗ да түгел. Аллаһ Тәгаләнең бөтен нәрсәне белүче, бөтен нәрсәне дан хәбәрдар булган, кыямәтнең хуҗасы булган Аллаһ Тәгаләнең кыямәт җитәчәк, сез бу дөньяда вакытлыча, көннәрдән бер көнне бу дөнья бетәчәк, һәм сез каберләрегездән торып минем каршыма кайтачаксыз. Кылган эшләрегез, сөйләгән сүзләрегез өчен, яшәгән тормышыгыз өчен, алган нигъмәтләрегез өчен сез хисап тотачаксыз, үлчәүгә салыначаксызның гамәлләрегез, кемдер инде шушы гамәлләре белән Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешәчәк һәм җәннәтле булачак, кемдер Аллаһ сакласын, шул гамәлләре сәбәпле Аллаһның гаделлеге белән җәһәннәмдә яначак, кемдер анда мәңге калачак, кемдер вакытлыча булачак. Әлбәттә, бу нәрсәләргә ышану ул иманның баганасы булып тора, һәм Аллаһка ышанган кеше кыямәткә ышанмый икән, аның Аллаһка ышануы юкка чыга, ул саналмый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә хәбәр бирде. Бу иң зур дәлил, һәм без күрәбез, бер аят артыннан икенче аят килә, өченче, дүртенче, бишенче, алтынчы аят килә. Менә шулай итеп, Коръәннең беренче битеннән башлап, Малики яумиддиннән башлап, Аллаһ кыямәт көненең патшасы, шулай бит инде, һәм иң ахыр битенә кадәр Аллаһ Тәгалә безгә кыямәт турында гел исебезгә төшереп килә, һәм ул дәлилләр, кыямәтнең дәлилләре, алар төрлечә дидек. Бөтенесе бер төсле генә түгел. Аллаһ Тәгалә кайсыдыр аятта бу яктан килә, кайсыдыр аятта бу яктан килә, каядыр ул безгә хәбәр итә, булачак ди, каядыр әйтә, ул минем вәгъдәм ди, каядыр Аллаһ Тәгалә ант итеп әйтә, без тагын да ныграк ышансын өчен, каядыр Аллаһ Тәгалә пәйгамбәренә ант итәргә куша, кешеләргә әйт кенә дими, ант итеп әйт кешеләргә ди, кыямәт җитәчәк дип ди. Каядыр Аллаһ Тәгалә тәнкыйть утына тота, критикует дип әйтәбез инде русча, кыямәтне инкар итүчеләрне тәнкыйтьли, ничек инде алар инкар итәләр дип, бу зур адашу дип, бу зур саташу дип. Каядыр Аллаһ Тәгалә кыямәткә инанган бәндәләрен зурлый, мактый, бөеклей, мәсәлән, Алиф Лам Мим дидек, шулай бит Бакараның башы. Каядыр Аллаһ Тәгалә кыямәтне ул минем зур вәгъдәм сезгә дип әйтә, андый аятларда бар. Каядыр Аллаһ Тәгалә кыямәт инде якынайды ди. Мәсәлән, аны без узган дәрестә үтмәдек ахыры. Бу Мәгариш сүрәсе 6-7 аятлар. Иннахум яраунаху баида. Әгәр ди кешеләр кыямәтне бик ярак дип күрсәләр ди. Мәсәлән, бүген дә күп кешедән дөнья бите турында сөйләсәң, әле кашан әле. Алар ди кыямәтне бик ярак күрсәләр ди, ва нараху кариба, әмма без аны бик якын күрәбез ди. Чөнки кыямәт ул килә дә җитә. Аны беркем дә сизми дә кала. Һәм каядыр Аллаһ Тәгалә кыямәтнең хуҗасы булуын искә алып, Аллаһ үзен зурлый. Аллаһ Тәгалә үзен зурлый, хәтта үзен мактый дип әйтсәк тә була, чөнки Аллаһ Тәгалә инде ул үзен үзе мактый ала. Шуңа күрә, мәсәлән, Аллаһ Тәгалә Фуркан сүрәсенең
3-нче аятында нәрсә ди? Сез алар гыйбадат кылган иләһләр ди, алар ди ла яхлукуна шай'ан ва хум юхлакун ди, алар бер нәрсәне дә юктан бар итә алмыйлар ди. Ягъни менә кешеләр бит инде табына, кемдер ташка табына, кемдер утка табына, кемдер агачка табына, кемдер кояшка табына, айырма юк. Нәрсәгә генә табынсалар да Аллаһтан башка, Аллаһ Тәгалә әйтә, алар ди, они никогда ничего не творили ди. Они не могут сотворить ничего ди. Алар бер чебенде дә ясамаган. Менә бар гарәпләр табындылар путларга. Ул путлар нәрсә ясаганы бар? Аларның бер нәрсәнең дә юктан бар икән. Һәм нәрсә ди? Ва хум юхлакун ди. Алар үзләре, они сами творение ди. Как они могут творить ди? Һәм нәрсә ди? Алар ди һич кемгә, хәтта үз-үзләренә дә бер зыян яки файда китерергә кыдрәтле түгел ди. Ва ла ямликуна маутан. Бер үлемне алар хәл итмиләр ди. Нәрсә әллә таш үлемне хәл итәме? Менә бар бит инде кемдер муенына тагып йөри, "О, бу таш мине үлемнән саклады" ди. Каян ул таш? Алдагын тапта синнән ул изелә дә бетә. Ул таш үзен дә саклый алмый. Шуңа күрә Аллаһ нәрсә ди? "Ва ла ямликуна ли анфусихим дарран ва ла наф'a". Алар үзләре дә файда китерә алмыйлар, яки зыян китерә алмыйлар ди. "Ва ла ямликуна маута ва ла хаята" ди. Һәм алар ди бер үлемнең дә хуҗасы түгел ди. Алар бер тереклекнең дә, бер терелүнең дә хуҗасы түгел ди. Түгел ди. "Ва ла нушура" һәм кыямәттә терелүнең дә алар хуҗасы түгел ди. Аллаһ Тәгалә генә хуҗасы. Менә бу беренче дәлил булды. Аллаһның безгә китабы аша, илчесе аша хәбәр бирүе, әлбәттә бу мөселманга җитә. 100,000 аят кирәкми мөселманга, бер аят килә икән, без шуңа иман китерәбез. Бу иң зур дәлил. Икенчесе, шулай Коръәни Кәрим безгә ничек итеп дәлилләп куя кыямәтне беренче юктан бар кылыну белән. Беренче сотворение белән, урысча әйткәндә. Халык. Менә мәсәлән татарда халык дигән сүз бар. Халык ул халык гарәп сүзе, ул творение дигән сүз, создание. Халык бит инде ул мәхлук. Була инде юктан бар ителгән була. Менә шушы иң беренче кешеләрнең юктан бар кылынуы ул турыдан-туры дәлил булып тора нәрсәгә? Аларның икенче мәртәбәдә юктан бар кылына алуына. Чөнки кешеләр бит инде үзләре инкар итмиләр. Әмма инкар итәләр нәрсәне? Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә килеп, ширгән сөякләрне уып, менә шулай пәйгамбәребезгә ташлап, менә син нәрсә әйтәсең киләме, мин шушы үлеп ширгәннән соң яңадан терелермен дип уйлыйсыңмы ди. Аллаһ мине яңадан шул сөякләрдән җыя алырмыни дип, ул бит шикләнде Аллаһның кодрәтенә. Ә бит асылда ул нәрсә? Ул сөяк тә түгел иде. Аллаһ Тәгалә аны юктан бар кылды. Юк иде ул. Менә шуңа күрә кыямәтнең дәлилләрен без көн сайын күрәбез. Көн сайын дөньяга балалар туа. Бер секундка җир йөзендә бер секундка ничә бала туа. Кем аларга җан бирә? Ягъни күпме ананың карынында бер менә хәзерге мизгелдә нинди зур завод эшли. Аллаһ Тәгалә бер тамчыдан Аллаһ Тәгалә кемгәдер ул кемгәдер кыз ясый. Монда китереп куялар күзләрне, монда китереп куялар үпкә, капиллярлар, теш урыннары, аның тешләре булмаса да бит бөтен сөнең тамырлары куелган инде. Аның теленә менә мондый теленә анда ничә мең вкусовой точка куялар. Бу бала үсеп ашый башлагач тәмнә башласын өчен, һаман шуның белән яшибез. Шулай бит? Шуны тәмнә башлар. Күрә завод эшли. Һәм бер секундка дөньяда ничә бала туа. Ягъни үле нәрсә тирегә әйләнә. Бер секунд эчендә күпме кошлар, күпме йомырка салып, шул йомыркадан кошларын чебиләрен чыгара. Нинди процесс бара? Моны күз алдына китереп бетереп булмый. Күпме хайваннар бала таба. Нинди генә хайваннар юк дөньяда? Кая гына яшәмиләр алар? Һәм алар ни хисабына яши? Аналары бала таба. Һәм ничәшәр бала тудыра хайваннар. Шушы мизгелдә ичендә. Күпме балыклар диңгезләрдә, океаннарда, елгаларда, күлләрдә меңләгән, кайбер балыклар бер балык миллионлаган икра уылдыгын чәчә. Һәм шул икрадан күпме балык барлыкка килә уылдыктан. Менә бу нәрсәләрне теләгән кеше көн сайын күрә. Көн сайын күреп тора. Шулай бит? Һәм нәрсә ди? Менә шушы әйберләрне таный, Аллаһ Тәгалә шушыларны ясый ала бөтенесен. Ничек инде
без үлгәннән соң яңадан безне ясый алмыймыни? Яңадан безне ясый алмыймыни? Менә хәтта кеше өчен без Аллаһны чагыштырмыйбыз кешеләр белән. Кеше өчен ул бер әйберне ясау, беренче тапкыр ясау авыррак. Аннарысын аңа шул әйберне сүтеп яңадан җый дисәләр, аңа ул җиңелрәк. Чөнки ул аны нәрсә? Ул аны бер ясады инде. Һәм ул аны бер киләде инде, кисте, кыскартты, зунайтты, ябыштырды. Шуңа күрә икенче мәртәбә аңа шушыны яса дисәләр, аңа җиңелрәк. Чөнки ул аны бер тапкыр ясады. Аллаһка ничек беренчесе җиңел, икенчесе дә нәкъ шулай җиңел. Чөнки Аллаһ безнең кебек тотып, кыскартып, зунайтып, ябыштырып, бысын дөрес эшләмәде, икенче төрле итеп утырмый. Иннама амруху иза арада шай'ан айякула лаху кун фаякун. Аллаһның әмре ул бер нәрсәнең булуын теләсә, ул нәрсәгә бул дип әйтә һәм ул була. Шуңа күрә менә бу кешеләрнең беренче мәртәбә юктан бар кылынулары бик зур дәлил булып тора икенче мәртәбәгә дә юктан бар кылынуларына. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Мәрьям сүрәсенең 66-67 аятьләрендә әйтә: "Ва якулул инсан" ди. Менә кеше әйтә ди: "А иза ма митту" нәрсә мин үлгәннән соң ди. "Ла сауфа ухраджу хайя" әллә мин үлгәннән соң яңадан каберемнән терелеп чыгачакмыни мин ди. Кешенең башына сыймый. Кеше күферлектә, кеше аңлый алмый, ничек инде мин үлгәннән соң яңадан кабердән терелеп чыгаммыни ди. Җаным кайтып, эчереп беткән тәнем терелеп. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әвәла язкурул инсан" ди. Әллә кеше оныттымыни соң ди. Хәтерләмимени соң кеше ди. "Анна халакнаху мин кабл" ди. Без бит аны ди, ул менә булай булганчы юктан бар иттек, "Валам яку шай'a" ул бит берәйбер дә түгел иде. Хәтта кабердә эчереп яткан тузан да түгел иде ул. Прах, туфрак та түгел иде ул ди. Чөнки, мәсәлән, 100 ел элек безнең нәрсәбез булды? Без тамчы да түгел идек, без юк идек. Әмма каяндыр без булдык бит. Нинди процесслар аша үттек, булдык. Безнең бар бүген кулыбыз да, тырнагыбыз да бар, чәчебез дә бар, борыныбыз да бар. Ничә мең исне айыра торган, күзебез бар, ничә мең төсне айыра торган, телебез бар, ничә мең гайбәт сөйли торган. Бар бит, бөтенесе бар, бөтен процесс эшли, шулай бит. "Валам яку шай'a". Аллаһ Тәгалә әйтә: "Нигә соң ул оныткан ди? Почему он забыл ди? Почему он не помнит анна халакнаху мин кабл ди? Моңа кадәр без бит аны юктан, юк җирдән бар иттек ди, валам яку шай'a". Ул бит берәйбер дә түгел. Он был ничем ди. Он был ничем ди. Шуңа күрә Мәрьям сүрәсе 66-67 аят. Каядыр Аллаһ Тәгалә дәлил итеп китерә Адәмне. Чөнки Адәмнең юктан бар кылынуы башка кешеләр белән, Адәмнең балалары белән аермалы буларак нәрсә? Аллаһ Адәмне туфрактан ясады. Без туфрактан түгел. Чөнки без инде киттек Адәмнән. Шулай бит. Адәм асылы туфрактан булды. Һәм ничек итеп туфрактан Аллаһ Тәгалә Адәмне җыеп, соңыннан аңа җан өреп, ул кешегә әйләнде. Бу дагын үзе бер зур Аллаһның кудрәтен күрсәтеп тора. Ләкин монда проблема нәрсәдә инде? Кыямәткә ышанмаган кеше инде Адәмнең бәлки туфрактан яратылуына да ышанмыйдыр. Чөнки күферлек кергән икән, ансы да проблемасы булырга мөмкин инде. Әмма кешеләргә килгәндә, кешеләр Аллаһ Тәгалә безгә, мәсәлән, Хаҗ сүрәсе, укып карагыз, 5-7 аятлар. Бик кызыклы, кемгә хәтта җиңелрәк рус телендә укыгыз. Чөнки анда кайбер төшенчәләр, терминнар бар. Аллаһ Тәгалә юктан бар итә кешене. Һәм менә шушы кешенең асылы кая? Аның асылы бер тамчы суда. Кеше нәрсәдән ярала? Нинди хәлләр аша үтә? Аллаһ Тәгалә: "Я айюханнас", эй кешеләр ди, әгәр дә сез үлгәннән соң, карагыз, каян башлый Аллаһ Тәгалә? Үлгәннән соң яңадан терелүдән шикләнсәгез ди. Туктале, без үлгәннән соң ничек инде терелербез микәнни? Безне кем терелтер микән? Шикләнсәгез ди. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Белегез ди, без сезне туфрактан яраттык ди. Сезнең башыгыз туфрак ди. Соңыннан инде Адәмнән соң кала, Адәмнең балалары бер тамчыдан булды ди. Бер тамчыдан булды ди. Нинди тамчыдан? Аллаһ Тәгалә ялмый, нинди тамчыдан икәнен әйтә. Шуңа күрә нинди тамчы
дан адам баласы юктан бар кылынды. Аны без монда олы кешеләр бөтенебез дә беләбез. Аңлатып тора кирәкми. Бер тамчыдан ди. Соңыннан шушы тамчы әйләнде кан куесына ди. Ягъни әтинең ырлыгы белән әнинең имыркалыгы кушылды дагы. Яйцеклеткада барлыкка килде. Аллаһ Тәгалә әйтә, икенче этапты кан куесына әйләнде ди. Соңыннан кан куесыннан ясадык ди. Шәйнәлгән ит кисәге ди. Шәйнәлгән ит кисәге ди. Ягъни гади түгел, шәйнәлгән ул ит кисәге ди. Һәм аның ди шәкеле булды ди, һәм шәкеле, ягъни беренче шәкелсез булды, аннан шәкелле булды. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә, менә шулай ди, без сезгә ди хакыйкатьне ирештерәбез ди. Менә бүген без ничек әйтергә, әни карынында яралгының ничек бар кылынуын, аны хәтта бүген мәктәптә биология дәресләрендә дә була, аны карага була, китапларын укырга була. Шулай бит инде. Бүген Аллаһка шөкер медицина алга китте. Бүген төрле аппаратлар бар. Әни карынындагы баланы хәтта видеога төшерә торган. Бүген әти әни бара УЗИга, баласын каратырга, шулай бит. Чөнки без бүген 21-нче гасырда яшибез. Менә бу әйберләр качан инде? 7-нче гасырда. Монда УЗИ аппарат, монда микроскоп дигән әйбернең әле бер нәрсәсе дә юк. 7-нче гасыр, моннан 1400 ел элек, Арабский полуостров, шүлдә яши пәйгамбәребез һәм аның сахабалары. Бернинди аппаратура юк, медицина анда юк. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вассалам чыкты да кешеләргә сөйли, ана карынында бала нинди баскычлар, этаплар аша үтә. Бу бит гаҗәеп нәрсә. Моны каян белгән? Әле бит хадистә килә, ничә көн дип килә. Ягъни 40 көн шулай булыр, аннарысын 40 көн шулай булыр, 120 көндә шулай булыр дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вассаламга нәрсә хатыннарны китереп эшләрен ярдырып каратканнармыни? Юк. Аллаһы Тәгаләдән нәрсә? Вахи белән килгән гыйлем. Шуңа күрә әле ничәнче 60 ничәнче елларны гына, 1960 ничәнче елларны гына әле фән, наука. Бүген бит инде сөйлибез без, о наука ничек алга киткән, дин ул артта калган. Әле фән 60 ничәнче елларда гына ачыш ясады, әни карынында бала нинди этаплар аша үтә. Соңыннан аларга Коръәнне ачып әйттеләр, менә укып карагыз әле диделәр. Алар укып карадылар да, аларның ясалган ниләре, открытиялары хәтта Коръәндә тагын да җиңелрәк, тагын да яхшырак итеп язылган, һәм алар үзләренең ачышларын Коръәнгә туры китереп куйдылар. Ни өчен? Чөнки бөтен нәрсә туры килә. Бөтен нәрсә туры килә. Менә күпме фән моңа ничә мең еллар килде. Пәйгамбәрбез әле Аристотель вакытларында инде Аристотель тавыкларны өйрәнеп утыра торган булган. Ничек нитергә? Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең әмере, Аллаһ менә ничек итеп без әни карынында ясалабыз. Ничек итеп Аллаһ Тәгалә безгә җан өрә. Менә шулай итеп Аллаһ безне безгә аңлата. Шуннан соң ди Аллаһ Тәгалә әйтә, без ди әниләрнең карынында ди үзебез теләгән нәрсәне ди без теләгән вакытка кадәр урнаштырабыз ди. Ягъни Аллаһ кайсы вакытта тели, бала шунда туа. Шулай бит? Аллаһ Тәгаләнең әмере белән. Соңыннан без сезне ди әниләрегездән сабый балалар итеп чыгарабыз ди. Ул бит кан куйысы булып чыкмый. Ул ит кисәге булып чыкмый. Аның ите дә бар, тиресе дә бар, сөяге дә бар, күзе дә бар. Алла сакласын, бер күзе монда, берсе монда да түгел. Бөтенесе куелган. Бер колагы монда, берсе монда түгел, бөтенесе куелган. Шулай бит инде, әлхәмдүлилләh, ике кул, аяк менә Аллаһ Тәгалә шулай итеп нишле? Сезне сабыйлар итеп чыгарам ди, хәтта балагатка ирешү өчен ди. Балик булу өчен, ягъни ирләр, хатын-кызлар булсын өчен ди. Сезнең кайберләрегез ди иртә китә ди. Кайбер кешегә нишисең, гомере язылмаган, кемдер сабый булып үлә, кемдер тугач та үлә, кемдер ничәдер яшьтә үлә. Кайберләре ди, кайберләрегез ди, хәтта олыгайып, картайып ди, зәгыйфләнеп, гаҗизләнеп, белгәнен дә онытып бетерә ди. Бар бит инде кемдер яшәп, бөтенләй инде хәтере бетеп, онытып, склероз белән белгәнен дә онытып бетерә ди. Һәм Аллаһ Тәгалә күчә кешедән күчә табигатькә. Менә син ди күрәсең үлгән җирне ди. Ягъни коры, яңгыр юк, бөтен нәрсә кипкән ди. Күрәсең ди. Ләкин ди без ди шушы җиргә күктән су агызу белән ди
сен көрәсің җирнең терелеп китүен ди. Җирнең терелеп китүен күрәсең ди. Bütün нәрсә бүртә ди, бүртә ди. Һәм төрледән төрле, берсеннән берсе матур үсемлекләр җирдән өскә чыга ди. Ягъни үлгән иде. Аны инде бездә ул бик сизелми, чөнки бездә яңгыр, кыш тегесе бар. Менә шул якларында аны инде без телевизордан карап, төрле видеолар карап күрәбез. Ничек итеп bütün нәрсә корып бетә дә, бигрәк тә менә шүлләрдә, саванналарда, аннары соң яңгырлар яуганнан соң bütün нәрсә күтәрелә. Шулай бит хәтта хайваннар шушы суны, үсемлекне эзләп күчеп йөриләр. Менә шулай итеп Аллаһ Тәгалә төрле матур күркәм үсемлекләр ди. Менә булар ни өчен бөтенесе дә була ди? Чөнки Аллаһ Тәгалә ул хак ди. Аллаһ Тәгалә хак ди, ул үлгәннәрне терелтә ди. Һәм аның кодрәте кеше bütün нәрсәгә җитә ди. Шуңа күрә ди, һәм бу ни өчен ди? Чөнки кыямәт сәгате ди. Анда шик юк ди. Ул һич шиксез киләчәк ди. Һәм Аллаһ Тәгалә ди, каберләрдә булганнарны терелтәчәк ди. Менә монда бу аятта ике мисал китерде. Ике мисал. Беренчесе нәрсә? Ягъни кан куйысы, аның инде җаны булсын. Ул ит кисәгенең бер инде җаны юк. Ул тамчының, әнигә кергән тамчының бер җаны юк. Ул хәтта бер аятта килә җирәнгеш тамчы дип. Бөтен кеше җирәнәннән. Әмма ләкин нәрсә? Аллаһ Тәгалә бер нинди бәясез, кыйммәтсез бер әйберне ничек иттереп бала хәленә китерә. Һәм ул бала нинди кадерле, нинди кыйммәтле затка әйләнә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә? Җансыз әйбердән ясый җанлы әйберне. Юктан бар итә. Һәм икенче җирдә нәрсә? Кырыс җирдә төрледән төрле үсемлекне, принцип бер. Принцип бер. Монда ничек итеп шүлдә аста орлыклар исән кала, ул бит әллә каян чыкмый. Ул бит анда аста сабаклары кибеп бетсә дә, каядыр тамыры, каядыр орлыгы кала. Ул үлә, әйе, ул кибә, әмма ләкин су килгәч тә ул аны ичеп, нишли, анда китә процесс. Кабара ди Аллаһ Тәгалә, кабара. Чөнки давление, ничә атмосферный давление орлык эчендә барлыкка килеп, ул өскә таба чыга. Һәм нинди матур чәчәкләр, агачлар, үсемлекләр барлыкка килә. Менә Аллаһ Тәгалә шуны дәлил итеп китерә. Хәтта Аллаһ Тәгалә бу әйберләрне күрергә, карарга, өйрәнергә куша. Хәтта җир буйлап сәяхәт итегез ди. Ни өчен? Мөселман кешесе сәяхәт итә, каядыр анда ял итәргә генә түгел. Әйе, гыйбадәт сәяхәте бар, әмма ләкин мөселманнар элек-электән алар җирне өйрәнгәннәр. Элек, мәсәлән, күп фәннең башында ни өчен мөселманнар торган? Медицина башында бүген мөселманнар тормаса да элек торганнар, шул ук астрономиянең башында, шул ук менә бу дөньяда диңгезләрне өйрәнү, башка нәрсәләрне өйрәнүдә элек мөселманнар торган, хайваннар дөньясын өйрәнүдә, үсемлекләр, чөнки Коръән аларны канатландыра торган булган. Коръән аларның кыйммәтләрен күтәрә торган булган. Барыгыз, өйрәнегез дип. Чөнки һәр нәрсәдә Аллаһның кодрәтен күргәннәр. Аллаһ, мәсәлән, Ганкабут сүрәсе. Аллаһ Тәгалә 19-20 аятларда әйтә, күрмиләрме сиңалар ди. Ничек Аллаһ үзенең мәхлукларын беренче мәртәбә бар итә ди. Беренче мәртәбә. Без аны күрә белергә тиеш. Хәтта Коръәндә нинди аят бар? Ва фи анфусикум. Аллаһ Тәгалә әйтә, сезнең үзегездә мугъҗиза ди. Ягъни знамение в вас самих ди. Кайбер кеше шикләнә Аллаһның барлыгында, кыямәтнең менә көзгегә карады, әйт, кем сине юктан бар итте? Шушындый хәлдә синең наисложнейший организм, андый процесслар бара, кем менә булар белән идара итә? Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә күрмиләрме сиңалар, ничек Аллаһ үзенең мәхлугын беренче мәртәбә юктан бар итә ди. Соңыннан ди, аны үлгәннән соң терелтә ди. Аны терелтә ди. Дөрестлектә ди, бу Аллаһ өчен җиңел ди. Бу Аллаһ өчен җиңел ди. Аның өчен беренчесе дә җиңел, икенчесе дә. Әйт кешеләргә ди, җир буйлап йөрегез ди. Һәм карагыз ди. Ничек Аллаһ үзенең мәхлукларын беренче мәртәбә юктан бар. Ягъни өйрәнегез хайваннар дөньясын ди. Ислам бит ул намазны өйрәндең дә, анда Коръәнне укырга өйрәндең дә, булды бетте дими. Ислам әйтә, өйрән ди. Менә бу кояшны өйрәнү ул Аллаһның бөеклеген күрсәтә. Чөнки кояштагы көч, менә бу энергия, бу нине күреп, кешеләр Аллаһның кодрәтен өйрәнәләр, Аллаһның хикмәтен өйрәнәләр. Агачларны өйрәнеп, хайваннарны, хәтта бөҗәкләрне өйрәнү. Аллаһ Тәгалә өйрәнегез ди, ничек беренче мәртәбә Аллаһ үзенең мәхлукларын бар кыла ди. Соңыннан Аллаһ үзенең ахыргы мәхлугын бар кылыр ди. Ягъни үлгәннән соң терелтер ди, терелтер ди.
Дөреслекте Аллаһның кодрәте һәр нәрсәгә җитә ди. Укып карагыз, Урмакуш сүрәсе, Ганкабут 19-20 аятлар һәм мондый аятлар күп. Менә беренче мәртәбә юктан бар кылыну зур дәлил булып тора нәрсәгә? Икенче мәртәбә. Шуңа күрә пәйгамбәрбез вакытында гарәпләр сезне кем юктан бар итте дисәң, Аллаһ диделәр. Күкләрне, җирне кем юктан бар итте дисәләр, Аллаһ диделәр. Аллаһ, Аллаһ, Аллаһ. Аллаһ яңадан үлгәннән соң терелтә дигәч, ничек инде терелтсен инде ул диделәр. Шуңа күрә Коръәни Кәрим дәлил итеп куйды. Беренче мәртәбә ясый алганны Аллаһ ни өчен икенче мәртәбә ясый алмасын дип, Аллаһ Тәгалә шушы сорауны куйды һәм моны дәлил итте. Аятлар күп, әмма без бөтенесенә туктай алмыйбыз. Бу икенче дәлил булды. Өченче дәлил. Бер зур мәхлукны юктан бар итәлгән зат, аннан кичкенә затны әлбәттә бар итә ала. Бар итә ала. Бу нинди кагыйдә? Менә, мәсәлән, бер кеше 50 килограммлы капчыкны күтәрә ала. Без карыйбыз да, о, кара, моның кеше зур икән дибез. Ләкин монда киләдә 5 килолыны күтәрә алмый. Без аңа нәрсә дибез? Кит инде, син тегендә зур 50 килолы капчыкны күтәрдең. Монда 5 килолыны күтәрә алмыйсың, моны дип, без аннан көләбез. Шулай бит? Яки каядыр зур сынауны үтә, авыр сынауны үтә. Монда кичкенә генә бер сынауны үтә алмый, сабырлыгы җитми, без аннан кай вакыт көләбез. Син нәрсә инде шундый авырлыкларны үткән кеше, нәрсә син монда хәзер елап утырасың дип әйтәбез. Шулай бит? Ягъни асылда без күрәбез, бу гадәти нәрсә. Бу безнең акылга сыя торган нәрсә, зур әйбер, зур йөкне күтәрә алган, ул кичкенә йөкне генә инде рәхәтләнеп күтәрә ала. Менә монда да кайтабыз Аллаһ Тәгаләгә, валиллаһил мәсәлул аъла, әлбәттә без Аллаһны чагыштыра алмыйбыз мәхлуклары белән, чөнки әйткәнебезчә аңа һәрбер нәрсә җиңел. Менә шул гарәпләрдән әгәр дә сорасаң, Аллаһ Тәгалә әйтә, "Мен халакас самау", пәйгамбәрбез вакытындагы гарәпләрдән сорасаң, "Мен халакас самавати вал ард". Кем ди? Алардан, әгәр алардан сорасаң ди, кем күкләрне һәм җирне юктан бар итте дип, алар әйтәләр ди, "Ла якулунна Аллаһ", һич шиксез Аллаһ дип әйтәләр ди. Менә әгәр дә Аллаһның кодрәте җитә икән күкләрне яратырга, без яшәгән җирне, бөтен планеталарны юктан бар итәргә, Кояшны, галактикаларны, миллионлаган галактикаларны, бүген фән әйтеп тора бар дип. Шулай бит? Элек гарәпләр белмәде аны. Белмәде. Хәтта Фиргаун нәрсә диде әле? Фахашара фанада фана раббук фaqala ana rabbukumul a'la. Бөтен кешене җыйды да тау башына, "Мин сезнең бөек Раббыгыз" диде. Миннән дә башка юк диде. Ул Фиргаун белмәде, что ул яшәгән җир шарында бер точкага да тормый. Шулаймы? Фиргаун бит инде астрономия укымаган, география укымаган. Ул бит ничә мең ел элек булды. Шулай бит? Фиргаун тау башына менеп басты да, "Я ваш Господь наивысочайший" диде. Миннән дә бөек Раббы юк диде. Ләкин ул белмәде. Фиргаун да хоть 200 килограмм булсын гәүдәсе, хоть 1 тонналы булсын, сыер кадәр булсын, сыердан зур булсын, әйме? Фиргаун үзе яшәгән җир шарында бер точкада түгел. Шулаймы? Әйе. Җир шары Кояш янында бер точка. Кояш ул үзе бер точка. Галактика үзе бер точка. Менә шулай тиреп килә вселенная, 7 кат күк бар. Һәрбер катта без белгән ул бер кат кына ул. Шулай бит? Һәрбер катның озынлыгы 500 еллык юл диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. 7 кат шулай. Ягъни бер катны ишеп чыгыр өчен 500 ел ишәргә кирәк. Менә шуңа күрә ул Аллаһны белмәде һәм тәкәбберләнде. Бит ул бер кемдә түгел. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә күкләрне, җирләрне юктан бар итте икән. Нигә Аллаһ өчен ниндидер бер 60 килолы кешене, үлгәннән соң, кырып, ширеп беткәннән соң, яңадан шушы 60 килолы тәнне җыеп чыгару авырмыни Аллаһка? Когда ул күкләрне юктан бар итә. Планеталарны юктан бар итә. Галактикаларны, вселенныйны, галәмне юктан бар иткән. Аллаһ өчен әлбәттә ул бик җиңел, бик җиңел. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә менә моны дәлил итеп куя. Әвәләйсәлләзи, Ясин сүрәсе. Әвәләйсәлләзи халакас самавати вал ард биқадирин аля ан яхлука мислахум. Нәрсә ди? Күкләрне һәм җирне юктан бар иткән зат ди. Ул сезнең ишене юктан бар итә алмыймы ди? Күкләр зурмы, кешеме?
Ничек Коранда келә? Борыныңны күпме генә чөйсәң дә болытларны узмассың ди. Күккә җитмәссең ди. Шулай бит? Тауларны узмассың ди. Шуңа күрә кеше кычкырса да, бакырса да күк зуррак. Җир шары зуррак, галактика зуррак. Шуңа күрә нәрсә Аллаһ Тәгалә әйтә, күкләрне һәм җирне юктан бар иткән Аллаһ ди. Нәрсә сезнең ишене юктан бар итә алмыймыни ди. Бәлә ва хувал халлакул алим. Әлбәттә, ул юктан бар итүче һәм һәр нәрсәне белеп торучы. Ясин сүрәсе 36-нчы аят. Алга таба Аллаһ Тәгалә икенче бер 46-нчы сүрәдә әйтә. Әвәләм ярау. Күрмиләрме син алар ди? Карагыз, менә Аллаһ күрсеннәр дими. Аллаһ Тәгалә әйтә. Ну, неужели алар күрмиләр ди? Аллаһ Тәгалә безгә ничек әйтергә в приказном порядке сез күрергә тиеш, знать не знаю дими. Аллаһ Тәгалә әйтә, акылыгызны кушыгыз әле ди. Мин бит сезгә нәрсә бирдем ди? Мин сезгә бит акыл бирдем ди. Әйдә шушы акыл. Аллаһ бит белә, без аңгыра түгел, без томана түгел, без сарык түгел. Шуңа күрә сарыкка ошап йөрергә ярамый. Сарык булып йөрергә ярамый. Акылыңны, мәсәлән, кеше күзен бәйләп йөри икән урамда бәрелеп, бөтен кеше әйтәчәк, нинди жүләр бу? Аллаһ биргән күзен бәйләп йөри. Аш күзеңне, рәхәт бит күз белән яшәү. Шулаймы? Или мәсәлән, бер аягын бәйләп куйган даган, атның бәйлиләр бит чапмасын өчен. Диянең аягын бәйлиләр, эме? Менә шуның кебек бер аягын бәйләгәндә таяк тотып йөри. Берәү әйтә, синең аягың гарипме әллә? Юк ди, менә бәйләп куйдым әле ди. Уң әйтәләр, жүләр, аш син ди. Менә шуның кебек акылны аны эшләтергә кирәк. Акылны уйлатырга кирәк. Кайвакыт кеше акылын уйлатырга нитә, иренә. Менә шуңа күрә Аллаһ бик күп аятларда сөйләшә безнең акыл белән. Ул аякка сөйләми, ул кулга сөйләми. Ул безнең бурныбызга сөйләми, колагыбызга сөйләми, ул безнең акылыбызга сөйли. Һәм нишләтә? Аллаһ үзе биргән акылны ашырга куша. Шуңа күрә диндә фанатизм юк. Диндә акылсызлык юк. Аны кайбер кешеләр генә күрсәтәләр шулай итеп. Яки динне җимерү өчен, яки кайбер ахмаклар шулай динне тотмакчы булалар. Ләкин диндә һәрвакыт уйларга куша, һәрвакыт фикерләргә куша. Коръәнне укыган кеше моны белә. Әвәләм ярау. Неужели алар күрмиләр ди? Неужели алар уйламыйлар ди? Анналлаха, Аллаһ ди, аллази халака ас-самавати вал арди. Аллаһ күкләрне һәм җирне юктан бар итте ди. Валам я'я би халқихинна. Һәм җир һәм күкләрне ясаганда ди, Аллаһның хәле бетмәде ди. Аллаһ күкләрне җирне ничә көндә яратты? Ничә көндә? Кем белә? 6 көндә. 6 көндә яратты. Кайбер дин кешеләре, кайбер дин әһелләре, мөселман да юк ул, әйтәләр, Аллаһ 6 көндә күкне, җирләрне яратты да, 7нче көнне ял итте ди. Ягъни арган дип әйтәләр. Аллаһ Тәгалә бер кашан да армый. Бер кашан. Аллаһ нәрсә ди? Валам я'я би халқихинна ди. Җир һәм күкләрне ярату ди, юктан бар итү аны хәлсезләндермәде ди. Аллаһ Тәгалә теләсә 6 секунд түгел, бер мизгелдә дә юктан бар итә алыр иде, ләкин Аллаһ ашыкмый. Ул күрсәтә һәр нәрсәнең вакыты бар. Һәр нәрсә. Һәм Аллаһ армады. Армады ди. Һәм менә шушы ди, күкләрне һәм җирләрне юктан бар итеп тә армаган зат ди, биқадирин аля ан юхьял маута. Нәрсә аның ди, үлгән кешеләрне терелтергә көче юктыр дип уйлыйсызмы ди? Ягъни Аллаһ безгә уйланырга куша. Без бая мисал китердек. 50 килолык капчыкны күтәр алган 5 килолыны күтәр алмыймыни? Нинди авырлыкны үткән, мондай авырлыкны талмыймыни? Менә без бит моның белән килешәбез. Без тегеннән көләбез. Кара инде ди, 50 килолыны күтәрде дә хәзер 3 килолыны күтәр алмый 5-кә. Менә Аллаһ Тәгалә дә әйтә безгә, күкләрне, җирне, бөтен нәрсәне юктан бар итүче Аллаһ нәрсә бер үлгәнне терелтә алмас дип уйлыйсызмыни ди? Бәла иннаху аля кулли шайин кадир. Әлбәттә терелтә ала. Һәм аның көче бар нәрсәгә дә җитә ди. Бар нәрсәгә дә җитә ди. Менә шундый аятлар, алар берәү генә түгел, алар күп. Ләкин без бөтенесен, кызганычка каршы, вакытыбыз әз булу сәбәпле бөтенесен китерә алмыйбыз. Мин былай да сезгә 2 генә дәрес дип вәгъдә иткән идем ахыры. Дәлилләргә багышларбыз дип 2 дәрескә сыешмыйбыз бага әле без. Киләсе дәрескә дә калырга мөмкин.
Барыбер ул кирәкле тема, чөнки безнең уңыбызда да, сулыбызда да, алдыбызда да, артыбызда да кыямәттән шикләнеп яшәүчеләр күп. Шуңа күрә без аларга аны аңлатырга тиеш Коръән аятлары белән. Һәм әлбәттә, беләбез, күкләрне, җирне юктан бар итү ул күпкә катлаулырак, күпкә зуррак, ниндидер бер 50-60 килолык кешене, элек инде кеше 50-60 булмаган. Шул ук беренче кеше аның инде ничә дип килә? 70 терсәк дип килә, аның буе булган. Атабыз Адәм галәйһиссәламның буе ничә метр булгандыр? 30 метр буламы анда. Элек кешеләр зур булган. Зур булган. Без генә вакланып беткәнбез инде. Элек кешеләр озак яшәгән. Элек кешеләр сәламәт булган. Адәм 1000 ел яшәгән. Демәк, аның бөтен организмын 1000 елга түзгән. Шулай бит инде. Менә булай карасак, ул бит инде аның медицина булмаган. Анда ниләрне замена коленных суставов булмаган. Менә бүген бит бик күп кешеләрне алыштыралар, тузып. Шулай бит инде. 1000 ел яшәгән. Нинди гәүдәне күтәргән? Ул көчле булган, кешенек булган. Шулай бит инде. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә зуррак кешеләрне яраткан. Әмма ләкин ничек кенә кешене зурайтсаң да, җир һәм күкләр, галактика, вселенная, әлбәттә, алар кеше белән чагыштыра торган әйбер түгел. Алар күпкә катлаулы. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсәди Гафир сүрәсенең 57-нче аятында әйтә, дөреслекдә ди, күкләрне һәм җирне юктан бар итү ди, ниндидер кешене юктан бар итүдән күпкә биегрәк, күпкә зуррак нәрсә ди. Шуңа күрә галәмнәрне юктан бар итү ул күпкә катлаулырак. Бу 3нче дәлил булды. Шулай бит. 4нче дәлил, азанга кадәр иншалла тырышырбыз өлгерергә. 4нче дәлил Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә бер мәхлукның бер халәттән икенче халәткә күчүе һәм яңадан шул халәткә кайтуы, менә бу процесслар, булар дагын кыямәткә дәлил дип әйтә. Кыямәт көненә шикләнүче, кыямәт көненең барлыгыннан, хаклыгыннан шикләнүче кешеләр, алар нишлиләр? Алар инде кеше үлеп, эшереп, туфракка әйләнгәннән соң, яңадан без җыелып Аллаһ хузурына исән килеш, тере килеш, яңадан куллар белән, җан белән, күз белән кайтырбыз дип уйламыйлар, алар шикләнәләр. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтәләр турында? Сәҗдә сүрәсенең 10нчы аятында әйтә, алар әйтәләр ди, неужели без ди җир куенына кирип югалганнан соң ди, яңа бер мәхлук булып яратылырбызмыни дип әйтәләр ди. Менә монда инде Аллаһ Тәгалә берничә аятта безгә күрсәтә. Ничек итеп Аллаһ үлгән нәрсәдән Аллаһ Тәгалә тере берне ярата. Тиредән үлгәнне бирә. Мисал белән Әнғам сүрәсе 95-96 аят. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Аллаһ Тәгалә ди бөртекне ди һәм тешне ярылырга мәҗбүр итә ди. Теш, мәсәлән, шия каян үсә? Шия тешеннән. Шулай бит, каты бит инде ул бер караганда. Әмма Аллаһ шуны яра. Финикны тешеңне авырттыра капсаң тешен. Шулай бит инде. Әлек безне әбиләр ни ясаталар, мәсәлән, дисбе ясаталар. Без шуны тиш алмыйча интегеп бетә идек. Аллаһ Тәгаләнең җиренә керә, каяндыр тишелә дә чыга. Шулай бит. Ягъни Аллаһ Тәгалә мәҗбүр итә бөртекне ачылырга һәм тешне ачылырга ди. Ул үлгәннән тирене чыгара ди, тиредән үлгәнне чыгара ди. Менә бу Аллаһ ди. Һәм сез никадәр хакыйкатьтән ярак киткәнсез ди. Аллаһ иртә белән якты таңнарны аттыра ди, ягъни җирне әйләндерә. Кояш җылысын китерә, яктысын китерә. Ул сезгә ял итү өчен төннәрне бирә ди. Санау өчен, хисап алып бару өчен кояш белән айны бирә ди. Календар, елны саныйбыз. Каян? Кояш чыкты, китте. Шулай бит инде. Санны бирә ди. Менә бу Аллаһ куйган тәртип ди. Ул гыйззәт иясе көчле һәм һәр нәрсәне белүче ди. Менә шулай итеп Аллаһ карагыз. Менә табигатьтә алыгыз, әллә нинди матур. Әллә ничә төсле. Әллә нинди рәвешләрдә, формаларда. Әллә нинди хуш исле. Әллә нинди тәмле үсемлекләр бар.
Карагыз аның тышына. Әллә нинди матур чәчәкләр бар. Ә чәчәкнең тышы, карагыз, ни сары түгел, ни ак түгел, ни кызыл түгел. Шулай бит. Чәчәктән хуш ис килә. Ә шуның орлыгын иснәп кара. Мәсәлән, кемгәдер чәчәк бүләк итсәң, ди, шулай бит инде, бигрәк тә хатын-кызга, ирләргә бармый инде. Ә син шул чәчәкнең бер пакет орлыгын илтеп бир. Мәсәлән, ир кайта да бер пакетны, син беләсеңме, монда миллион чәчәк, сиңа миллион роза ди. Мәсәлән, орлык кайтарып бирә. Аны беркем дә аңламый. Ни өчен? Ни исе юк, ни хисе юк, шулай бит инде, ни исе юк, ни рәвеше юк, ни матурлыгы юк, бер нәрсәсе юк. Ә бит Аллаһ Тәгалә шушы төссез, иссез, килбәт, рәвешсез, бесформенный бер әйберне җир куенына саласың. Аллаһ Тәгалә шуны терелтеп килеп чыга, хуш исле. Каян чыккан аның исе? Берәсе ислемай чыгарганмы? Или французский духы сипкәнме? Юк, беркем дә сипмәгән. Менә шушында ул. Шушы каян ала ул аны? Бу бит мугҗиза. Менә бай карасаң, Аллаһ юк дип йөрүчеләргә акылларын кушсалар, чәчәк тә мугҗиза. Агач мугҗиза. Агач, менә мондай бер орлык, шул орлыкны салабыз җир куенына, нәрсә килеп чыга? Агач килеп чыга. Бар агачлар 100 метр үсәләр. 100 метр. Бар агачлар уртасыннан арка ясап машина белән чыгалар. Бер орлык менә мондай. Алманың тышы. Менә без ашап торабызмы алма тышы? Ой, шундый тәмле алма тышы дип. Шундый матур дип. Юк, бер тыш, әмма шушы тыштан кып-кызыл алма чыгара алады. Сары алма, сарылы, кызылы, яшелле алма чыгара. Исләре хуш исле, тәмле. Менә Аллаһ Тәгалә безгә күрсәтә шушыларны. Ягъни бер әйбер бер халәттән икенче халәткә күчер. Аннан кире кайтара шуны. Яңадан шул алмадан нәрсә чыга? Тагым тәмсез, иссез нәрсә? Кыяфәте матур кыяфәте булмаган, яңадан шуннан орлык чыгара. Яңадан теге чәчәк, теге үзе каян килгән, шундый орлыгын кыя. Шулаймы? Тагын исе юк, тагын тәме юк, тагын бер нәрсәсе юк. Менә шулайтыр. Йомырка. Без бит инде кибеттән йомырка алабыз, ул тире түгел бит инде. Тире булса ул хәлал булмас, шулай бит инде. Аны суясы булыр. Ул тире түгел. Ачасың бер нәрсә юк, ләкин Аллаһ шул йомыркадан нишләтә? Чиби чыгара. Ягъни үлгәннән тирене чыгара. Ә тирдән үлгәнне чыгарамы? Тавык йомырка сала. Без йомырканы тире дип әйтә алабызмы? Юк, яңадан шул үлгән чыга. Шулай бит инде. Беренче үлгәннән тире чыкты, тирдән яңадан үлгән чыкты. Шуңа күрә менә бу процесслар, алар бөтенесе бара. Һәм алар кыямәткә кадәр барачак, һәм безгә Аллаһның кудрәтен, безгә Аллаһның һәр нәрсәгә кеше җитә икәнлеген дәлилләп торачак. Шуңа күрә кешеләрнең дә бер тамчыдан юктан бар кылынулары. Яңадан шушы бер тамчыга кайтулары, менә яңадан үлүләр, тирелүләр, булар бөтенесе процесслар, алар Аллаһның кудрәтендә. Шуңа күрә Аллаһ нәрсә ди? Кайфа такфуруна биллаһи ва кунтум амвата ди. Ничек сез Аллаһка күфрлек кыла аласыз ди? Сез бит үзегез мәйит идегез ди. Кая? Менә 100 ел элек без кем әйтә ала, мин исәним дип 100 ел. Бар теге тормышымда нәрсәле? Күбәләк булып чыкканмын бу тормышымда, исламда юк ул. Ул христианда юк, ул яһүдтә юк андай бер. Юк ул, гомумән Аллаһдан килгән бер диндә дә булмады. Булмады. Бер пәйгамбәр дә аны әйтмәде. Кеше бу гомерендә ни булган? Мин күбәләк булган, син, наверное, бер собака булгансыңдыр инде дип хатын-кыз ирен әйтергә мөмкин шулай. Андай бер юк исламда. Ул бер диндә дә юк. Шуңа күрә кайфа такфуруна биллаһи ва кунтум амвата. Ничек сез Аллаһка күфрлек кыла аласыз? Сез бит мәйит идегез ди. Бер тамчы идегез ди. Фа ахьякум, һәм без сезне терелтеп, сумма юмитукум, соңыннан без сезне яңадан үтерәчәкбез ди. Ягъни үлемнән әлбер кемдә котылган юк. Шулай бит, бөтен кешеләр. Сумма юмитукум, соңыннан без сезне үтерәбез ди. Сумма юхйикум, соңыннан яңадан терелтәбез ди. Сумма илейхи турҗагун, һәм сез Аллаһ каршына кайтып басачаксыз ди. Бу Бакара сүрәсе 28-нче аят. Безнең инде кызганыч вакытыбыз чыкты. Әмма ләкин мондый дәлилләр бик күп. Киләсе дәрескә безнең тагын берничә генә дәлил калды, 2-3 дәлил калды. Аннары соң инде иншалла алга таба дәвам итәрбез. Субханакаллаһумма бихамдик, шаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.